Халық менталитетін үйрену ши олымдар арасында ассоциатив эксперимент олымы шақты еш қолданыла башлады. Ассоциатив эксперимент ол тілні ертушілерінің оңына мөрәжәғат ету деген сөз. Яғни сыраштырушыларға белгілі бір сөзлер тәқдим етілі, һәм олар бұл сөзлерге ойламыйша башына келген бірінші фикірні, татарша айтсақ, тіл ұшына келген бірінші фикірні yazып қоярға тиіш болалар. Берілген сөз білен сыраштырушының берген жауабы арасында уақыт не хәтлі азырақ болса, эксперимент шул хәтлі шистарақ деп қабыл етілі. Яғни жауаплар шул қадар дұрысырек деп фаразларға була. Бұл нисбеттен той лексемасына лингвокультурологик анализ ясағанда бізде ассоциатив эксперимент өткердік. Эксперименттан 500 кіші қатнашты, 18 яштен алып, 60 яшқа қадар болған егетлер, қатын қызлар, әбилер де болды, студент қызлар һәм түрлі профессия кішілері. Оларға 5 түрлі сұрау тәқдим етілді. Нәрсе ол той, той ненде бола, той кімсіз яки нәрсесіз болмай, тойда нешлейлер һәм нинди тойлар була деген сұраулар берілді. Бұл сұраулар нәрсе ол той, нинди тойлар була, той кімсіз һәм нәрсесіз болмай деген сұраулар тойны халық, татар халқында той сөзіне нинди мәғна салына, аны нешік күзаллы һәм анда кімнер қатнаша етіп көргенлеген ашықлар үшін берілсе, той нинди була, тойда нешлейлер деген сұраулар. Тойға халықның берілген бейесі, оңай бейесі, тискәрі бейесі, ол нинди бейрем боларға тиіш. Яғни аңа сыйфат, аны сыйфатлаушы белгілер деп айтегенде. Шуларны ашықлар үшін тәқдим етілді бұл сұраулар. Һәм бұл алынған сұраулар үш аспектта шығып текшірілді. Ол да болса гендер аспект, яғни ир-атлар нешік жауап берді, хатын қызлар нешік жауап берді бұл сұрауға. Икенші аспект ешлер возрастная категория, яғни ешлер нешік жауап берді, үлкен буындағы кішілер нешік жауап берді. Һәм тіл бойынша, яғни руслар нешік жауап берді, һәм татарлар нешік жауап берді, шушы аспектлардан шығып анализлардық. Гендер аспектта анализлау бойынша төбендегі нәтижелер алынды. Нәрсе ол той деген сұрауға көбісінше ир-атларда, хатын қызларда той ол бәйрәм, мәжіліс, яшьләрнең қауышуы, шатлыклы бәйрәм, көңіл ашу бәйрәме деген жауаплар әйттілер. Бірінші орында бәйрәм, мәжіліс деген жауаплар үстінлік алып тұра. Үзенчәлекле яклардан татар ирләренең җавапларында дип әйтгәндә, хатын кызларга караганда ике йөрәкнең кавышуы, мәхәббәтле кавышуы, яратып кавышуы, ике йөрәкнең бәйрәме дигән җаваплар сирәгрәк. Бу хатын кызларның эмоциональ булуын һәм бу бәйрәмгә дә эмоциональ яктан күбрәк үстінлік беруін деп әйтегенде, шул турыда сили болса керек. Һәм нинди туйлар була деген сұрау тәқдим етілген иде. Ул сұрауны біз татар халқында гомернең 3 туйы, бәби туйы, сабан туйы, ий туйы кебек бәйрәмнәрдә сакланып калды микән деген фикерне тикшереп карар өчен бирдек. Һәм бу сұрауларға жауап бізді бик қанағатләндірді. Чөнки жауаплар арасында, ирләр арасында да, хатын қызлар арасында да гомернең 3 туйы, яшьлек туйы, бәби туйы, сабан туйы, бака туйы, шайтан туйы кебек шундый жауаплар алынды. Әлбәттә, иң беренче урында жауапларның ешлыгы буенча яшьлек туйы кірген сөзлер деп әйтегенде яшьләрнең кушылуы, ике йөрәкнең бәйрәме, яшьлек бәйрәме, яшьлек туйы, кызыл туй деген жауаплар күбрәк булды. Икенче урында бәби туйы деп әйтергә була инде. Бәби туйы, сөннәт туйы, исем кушу туйы деген вариантларда очрады.
Һәм ишенче урында аны тематикалап карасак, бака туе, шайтан туе, хезмәт туе дигән менә шундый җавапларда очрады. Туй нинди була дигән сорауга күбесенчә алынган җаваплар кызыклы, уен көлкегә корылган, шатлыклы, матур, җырлы биюле, уен көлкеле дигән җаваплар алынды. Һәм шулай ук алтын туй, көмеш туй, бронза туй, ситса туй була дигән җаваплар да бирелде. Бу сорауга җаваплар ир-атлар тарафыннан да, хатын-кызлар тарафыннан да тулайым алганда бер төсле, онытылмаслык, күңелле, уен көлкеле һәм җырлы биюле, онытылмас мизгелләр белән бай менә шундый җаваплардан тора. Туйда нишлиләр дигән сорауда бераз гына аермалыкларны күрергә була. Елшлыгы буенча иң беренче урында туйда нишлиләр дигән сорауга ир-атлар җавап бирделәр, күңел ачалар дигән дип, хатын-кызлар котлыйлар дип. Икенче урында ир-атларның тора котлыйлар, хатын-кызлар да күңел ачалар. Аннан соң җавапларның йышлыгы буенча бер дәрәҗәдә үк шул ук бәйрәм итәләр, яшьләрне котлыйлар, күңел ачалар дигән җаваплар бер тирәдә тора. Шунысы да үзенчәлекле, хатын-кызларның биргән җаваплары арасында җырлыйлар, бийләр, уйныйлар, яшьләрне котлыйлар дигән җаваплар күбрәк. Ир-атлар да күбесенчә бәйрәм итәләр, аралашалар, ашыйлар, эчәләр, сөйләшәләр дигән җаваплар күбрәк. Бу җаваплардан чыгып, туйны хатын-кызлар өчен актив ял формасы, ир-атлар өчен пассив ял формасы буларак күзаллана ахыры дип әйтергә мөмкин. Чөнки алар күбрәк аралашып, сөйләшеп һәм бер-берең белән фикерләр аралашып, дуслашып, туганлашып дип әйтик инде. Шуны күз алдында тотса, хатын-кызлар өчен чыгып, уйнап, җырлап керү, биеп керү, тостлар әйтү, туй кемсез яки нәрсәсез булмый дигән сорауда бик кызыклы җаваплар бирде. Ир-атлар өчен дә, хатын-кызлар өчен дә туй беренче урында әлбәттә кияү һәм кәләшсез булмый. Ләкин икенче урында ир-атлар өчен тамадасыз булмый дигән җавап тора, хатын-кызлар өчен үпкәсез булмый дигән җавап. Бу бик кызыклы җавап. Минем уйлавымча, чөнки бу һаманда шул хатын-кызның күбрәк эмоциональ булганлыгын аңлата. Ир-атлар бәлкем андый әйбергә бик бик үк игътибар бирмиләрдер, яки эштән генә сабыр рәвештә дип әйтик инде, үз эшенә генә йотылып, уздырып җибәрәләрдер. Хатын-кыз эмоциональ булу нәтиҗәсендә үпкәсен тышка да белдерергә мөмкин, һәм аңа ниндидер килеп җитмәгән сыйфат булса, бик борчылып та йөрергә мөмкин. Ир-атларның җавабы тамадасыз булмый. Димәк, бәйрәмдә, татар туенда тамаданың ниндидер бер хөрмәтле дип әйтик инде, урыны бар булуы турында сөйли, һәм аннан башка туй бармый, һәм ул мәҗлесне оештырып җибәрергә тиешлеге турында күрсәтә ахыры. Җаваплар арасында әти-әнисез, әти-әни ризалыгыннан башка дигән җаваплар да шактый, туганнардан башка дигән җаваплар да бар. Бу әлбәттә әти-әниләргә карата бер яктан хөрмәт турында сөйләсә, икенче яктан әти-әниләрнең туйны үткәрүләре, ягъни материал яктан алар туйны күбесенчә үзләре күтәрүләре турында сөйли булса кирәк. Шулай ук җаваплар арасында чәк-чәксез, кассыз, кыз сораудан башка, кыз урлаудан башка, бәби туенда бәбисез һәм былдакларсыз, туй күлмәксез дигән җаваплар да бар. Бу исә туйның гырыф-гадәтләр белән бәйле булуын һәм үзенә күрә бер символик атрибутикасы булуы турында. Символик атрибутика белән бәйле булуын сөйли булса кирәк.